Фәхри Әсхәт. Бәләкәй кош. Hey, бәләкәй кош, нигә син болай моңлы сайрыйсың? Әллә син дә минем шикелле матур язны каршылыйсыңмы? Аның күңелләргә рәхәт, җанга җылы бирә торган матурлыгын мактыйсыңмы? Әллә шарлап ага торган гөрләвекләрне, ярларыннан сулары ташкан елгаларны тәбрик итәсеңме? Әллә башларын күкләргә сузган хөрмәләрне, түбәләргә, болытларга ашкан пальмалар, кипарислар, бананнарны сагынасыңмы? Әллә нәни йөрәгең көзгө күк җәйрәп ята торган тын диңгезләргә, биек камышлар арасыннан ыргып ага торган Нил, Форат, Дижле елгаларына таба ашкынамы? Шуларны сагынып, нәни йөрәгең әрни, сизгер җаның ачынамы? Синең авазың җырлап аккан чишмәләр, әкрен җилләр белән шыбдырдаша, сөйләшә торган гөлләр, чәчәкләр тавышына ошый. Бу моң авазлар миңа табигатьнең матурлыгын, тереклекнең тәмен, ирекнең биеклеген сөйлиләр кебек. Төшемдә дә синең авазларың колагымда чыңлый.